2 катлы бинасын күреп аптырамагыз. Шәһәр, район поселок түгел, гади авыл балалар бакчасы бу. Ә без исә бакча эшенә үтик. Алар ни белән көн күрәсең? Садикка килгәч нишлисез сез монда көне буе? Балакайларым, рәхмәт жаусын инде сезгә. Бүген бабагыз белән иртәдән көтәбез инде сезне. Тәрбиячеләре Мәүлия апаны балалар үзләренчә якын итеп әби дип атап йөртә икән. Халкыбызның Олы Юлга җирлегенең көн күреше шулай бер бүлмәдә урын алган. Монда әбиләренең сандыгы да, авыл осталары кулы белән ясалган тартма, бала яткан бишек, чиккән сөлгеләр, бүген музей экспонатына әйләнгән тарих ядкәрләре урын алган. 21нче гасыр сабыйларына моны күрсәтү ихтыяҗы артканнан арта бүген. Һәр атнаның шимбә көнендә балалар дәванигә дигән аулак үй түгәрәгенә җыелалар. Бу түгәрәккә бик яратып йөриләр. Анда индалар без әдәп, әхлак буенча дин, төрле бәйрәмнәр турында әңгәмәләр алып барабыз. Максатыбыз менә шушы балаларга бик матур тәрбия бирү. Әти-әниләргә киләчәктә алар ышанычлы булсыннар, илгә кирәкле кешеләр булып, бик матур гомер итә торган яхшы иратлар, ышанычлы иратлар, матур хатын-кызлар булып яшәсеннәр, яхшы әниләр, әтиләр булып яшәсеннәр киләчәктә. Бар авыл халкы белән бергәләп җыйганалар ул ядкәрләрне. Кечкенәдән үз тарихына, ерак ата-бабасына, үз авылына, милләтенә мәхәббәт, горурлык орлыклары салына. Быел алар рус теленә өйрәтү буенча билингваль балалар бакчасы грантын ота. Тәрбиячеләрнең тырышлыгы, яңа методиканың ярдәмендә бу. Минутна 3 тапкыр дәресләр. Буш вакытларда өйрәнеп шигырьләр, җырлар, чөнки дәрестә генә өйрәнеп кенә булмый. Аннары буш вакытларда да, мондый вакытларда да калган тәрбиячеләр мине өйрәткәне алар кабатлап менә шулай истә калдырып алалар. Конкурста катнашыр өчен башта шартлар тудырдык. Менә күргәнегезчә шушы рус теле кабинетын эшләдек. Эш аңа кадәр дә барадыр ия. Тәрбиячеләр мин әйткәнчә бик тырыш бездә. Нинди яңалыкны күрәләр, шуны эләктереп алып, шуның буенча эшләргә тырышалар. Тырышканда менә ирешергә була. Балалар белән дә эшләнелә, тәрбиячеләр белән дә эшләнелә, ата-аналар белән дә эшләнелә. 1991 елда 62 бала белән ачылса, бүген 46 бала тәрбияләнә, 6 тәрбияче, шуның өчесе югары белемле. Айрым санитар тармак, йокы бүлмәсе, киң уен, төркем заллары нәкъ шәһәрдәгечә. Бөтен максатым менә үзебезнең балалар бакчасын да шәһәр балалар бакчасы дәрәҗәсенә күтәрү иде. Үзебезнең музыка җитәкчебез бар. Аннан соң безнең бар үзебезнең спорт җитәкчебез, аста безнең спорт зал бар. Менә анда физкультура дәресләре үткәрелә. Авылда үскән бала да ул бит киләчәктә тормышта шәһәр баласы белән бергә яшәячәк. Ул анда үзен тигез итеп күрергә тиеш. Шартларны яхшыртуда отылган грантның да файдасы зурдан. Аның 40% ремонт өчен каралган, 40% яңа әйберләр булдыру өчен каралган, аның 15% уенчыклар алуга каралган һәм 5% тәрбиячеләрнең белемен күтәрүгә каралган. Менә шушы ремонт буенча без коймаларны яңартып барабыз хәзер, яңа беседкалар эшләтеп торабыз, яңа таулар һәм яңа спорт инвентарлары алдык. Һәм күп иттереп балаларга уенчыклар алып кайттык. Әле тагын алып кайту алдында торабыз. Авылыбыз өчен мондый бакча булу бәхет диләр алар. Бакчага тагын 4 бала килергә тора. Хәтта күрше район авылыннан да йөртәләр икән. Мөдир сүзләренчә, авыл үсә, яшьләр кайта. Бакчаның киләчәге бар. Әле ул Умырзая чәчәге сыман ачлып кына килә. Исеме дә бит Умырзая. Уйлап карасаң, бу сүзнең һәр хәрефе аерым мәгънәгә ия икән. Әгәр дә без балаларда шушы сыйфатларның барысын да тәрбияли алсак, шушы киләчәк өчен яхшы алмаш әзерләгән булып чыгабыз. Методика сәбәпләр, уйнарга уенчыклар юк дип зар елаган чаклар артта калды. Ни дисәк тә, тырышкан табар, ташка кадак кагар.